бұл процесс давам етмейшек. Андан соң бет ол шақыстардың бірсі шында айтты. Менің айтқан сөзіне кесіп бергендер, мен олай деп айтмадым деді. Анда бет сөз бара, қойшандыр документларда кімдер башқа деп жазу тұрында. Ол бет милләт деген сөз түгіл. Бұл сословие негізінде алынған учет. Онда қараса, онда чемоданный татарлар да бар анда. Ondan soң татарлар сәудәгәрләр, ям татарлары бар, анда төрле төркемнәр бар. Алар берсе дә милләт түгел чынлыкта. Бу башкорт дип язылган төркемдә аның ике мәгънәсе бар. Мәсәлән, татар энциклопедиясын төзегән вакытта без ике төшенчә керттек. Беренчесе башкортлар, икенчесе башкироводчинники. Ягъни башкироводчинники ул сословие. Аның эчендә төрле милләт вәкилләре булган. Ул хәзер бик ачык аңлашылган нәрсә. Аны Дәресен әйткәндә башка галимнәр шулай аңлаганнар. Мәсәлән, мин яшь вакытта укыдым бар, диссертация шул темага язылган. Рахматуллин фамилиясе шәхеснең. Уларны туп-туры язган, Башкортстан телен якын батышында, шушы башкортлар дигән термин астында бик күп башка халыкларда булган дигән язган шәхесләр бар шундай.